Нет видео. Yaxshi. Ну-ка, ну сөйләгез тогда, представьте. Лейла кардәшебез, Туркмен кардәшебез миңа ярдәм итәргә килде. Мин шулай студентлар бу территориясе. Без шунда килеп, курсовойларны эшлибез. Монда җиһазлар бар, бөтен библиотека, китап белән, китапханәдә китаплар алып, шунда без үзебезнең эшләребезне эшлибез. Алар яшьләр күбрәк белә, миңа ярдәм итәләр. Менә бүген безгә ярдәмгә килде Лейла дустыбыз, Туркмениядән килгән, Әстерхан дәүләтендә укый. Туркменстан. Ага. Нинди курс? Какой курс? Беренче курс. Ага, сөйлә, беренче курс. Кемгә укыйсың, нәрсәлеккә укыйсың? Педагогическое образование. Миндә тоже педагогическое образование. Физика, математика. Менә нинди. Вот логический ум, это надо быть таким грамотным. Теләсә урысча можете, а на туркменском можете, кстати. Сөйлә. Кыскача гына үзең турында сөйлә. Скажите, как вы здесь живете? Тулай торасыңмы? В общежитии, в смысле, говорите? Общагада яшаем. Общагада яшаем, так. Соги Перовскийде. Да. Купмасыз много вас туркменов здесь? Да. В Астрахани, да? Давно вообще? Аралашасыз? Дружите? Да, нормально. Вот. На родном языке общаетесь, концерты туркменские устраиваете, какие-то праздники, да? Вот когда бывают праздники, отмечаете их, да? День национальный праздник есть, День народов Астраханской губернии. Да нет, я говорю про туркменские праздники своей нет, республики. студенческий здесь где-то в декабре. Еще не отмечаем. Да, это в декабре проходит. Вот. И скучаете вообще? Вы как часто на родине бываете? На каникулы ездите к себе домой? Да. Ездите, да? Все-таки сколько времени вы здесь живете, вот в Астраханской области, в России сейчас? Вы какой курс? Первый курс. Первый? Только приехали, получается? Ну сейчас будете скучать, конечно будете скучать. Әлдә туган ягыгызга кайтмадыгызмы? Юк. Менә ничек? Без төшенәбез бер-беребезне. Мин татарча сөйлим, ә ул төркменчә сөйли. Без үз ана телебезне белгәнгә бер-беребезне төшенәбез. Әйеме? Менә ничек? Меня Атаджан интервью бергәндә ашыкмыйча, не спеша он говорил, и я все понял. Мен на Бернчилны шәһәрендә, Татарстанда укыйм. Все это я понял, что я там образование получаю. Поэтому, если вы сейчас даже на туркменском скажете, мы все равно поймем вас, потому что там все-таки язык. И вас только... Соралдыкта үзенә килде безгә ярдәмгә. Алар яшьләр, алар күбрәк белә техниканы. Без инде компьютер, андый затларны өйрәнәбез инде. Уку барышында кирәк ул. Бөтен механизмын инде белеп бетермибез. Шуңа күрә яшьле студентларга мин мөрәҗәгать итәм. Менә рәхәтләнеп килде безгә ярдәм итте. Рәхмәт сиңа, Лейла. Рәхмәт. Очрашырбыз әле. Яхшы.